Моңарчы югалганнар да гомереңне саклап калганны телисеңме? Син гомеремне саклап калырга теләргә тиеш. Мин беннең бөер капчыгын кистем. Аны 1 сагать эчендә тегеп куймасам, ул үләчәк. Син анда кайтып, аны йоклатып, операцияны тамамларга тиеш. Нигә шулай эшләргә? Чөнки мин дусларыңа качарга булышачакмын. Юк, Дэнни. Миңа өйгә юлны күрсәт. Мин ардым, һәм шунда йоклыйсым килә. Берничә сагать элек бераз эчтем. Һәм ул башыма барып җитте. Җитте. Нәрсә, ишәсең киләме? Кайтырга кирәк. Син ни сөйлисең? Кире борылабыз, Сойер. Акылдан яздыңмы? Без качтык кына. Шулай ит. Миңа яхшы сәбәп бир. Чөнки Джекны калдыра алмыйбыз. Алабыз сипкеллем. Чөнки ул үзе кушты. Уйлап кара, без кайтсак, бу садист безне тотса, безнең белән нәрсә булыр? Ул сезне үтерәчәк. Ходай сезне Якубны яраткан кебек ярата. Аңлашыла. Искә төшергән өчен рәхмәт. Гафу ит, сабыем. Джек үзе өчен. Торырга вакыт. Сине күчерәбез. Кая күчерәсез? Икенче урынга, Джек. Нигә? Булды, биттеме? Нәрсә? Син аның гомерен сакларга булыштың. Әгәр мине үтерәсез икән, хөрмәт күрсәтеп моны күчерү дип атама. Нигә безгә сине үтерергә? Чөнки мин кирәк түгел. Син безне кем дип уйлыйсың, Джек? Белмим шул, Том. Әйтик сез, йөкле хатынны урлаучылар, Чарлины агачка асып куючылар, безнең кешеләрне джунглига алып китүчеләр, балаларны урлаучылар. Менә сезне кем дип уйлыйм? Син пыяла йортта яшисең, Джек. Син безгә ташлар ыргытырга тиешме икән? Әйдә, барысын да дөрес эшлик. Сәлам. Югалганнар. Üçüncü şır, 9-нчы бүлек. Ши җирдәге килмешәк. Доктор Джек, сәлам, доктор Джек. Доктор Джек, су телисезме? Доктор Джек. Беләсең бит, мин бер сүз дә аңламыйм. Рәхмәт.